Бисмилла, альхамдулилля, вассалату вассаламу аля набийна Мухаммад, ва аля алихи ва сахби аджмаин. Әмма бәгъд, Аллаһы Тәгаләне мактыйбыз, хәмд сәнәләр әйтәбез, шөкерләребезне белдертәбез барча биргән ни'мәтләре өчен һәм түребездән чыккан салават шәрифләр сөекле пәйгамбәр саллаллаһу барып ирешсә иде. Рамазан айы дәресләре дигән дәресләребезне дәвам итәбез. Бүгенге көндә менә ураза тотуның хикмәте, ни өчен соң адәм балаларына Аллаһы Тәгалә ураза тотуны фарыз кылган, аның максаты нидән гыйбарәт, шул турыда инде сөйләшеп китербез. Менә без алдагы дәресләрдә дә бер аятта алган идек. Бакара сүрәсенең 183-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтте бит: "Я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус-сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум ләаллакум таттакун" диде. Эй иман китерүчеләр ди, сезгә хәтлек, сезгә хәтлек яшәгән кавемнәргә фарыз булган кебек, сезгә дә ди ураза тоту фарыз булды ди. Һәм Аллаһы Тәгалә менә шушы аятны тамамлаганда, шушы ураза тотуның инде максатын да белдерде. Ләалләкум таттакун. Бәлки сез тәкъвалылардан булырсыз диде. Димәк, галимнәр шушы аяткә таянып уразаның максатын чыгардылар. Нәрсә диделәр? Тәкъвалык. Тәкъвалык нәрсә ул? Тәкъвалык ул Аллаһы Тәгаләнең әҗер савабын өмет итеп изгелек кылу һәм Аллаһы Тәгаләнең газабыннан, Аллаһы Тәгаләнең ачуыннан куркып гөнаһлардан туктау. Кеше тәкъва булган саен ул күбрәк омтыла изгелек кылырга. Ул биш вакыт намазны да вакытында укырга тырыша. Ул шушы Рамазан аенда ураза да тотырга тырыша һәм гөнаһлардан да тыела. Тәкъва булган саен ул гайбәт сөйләдәндә тыя үзен, риба да алмый, харам малга да керми, алдаламый да, барча гөнаһлардан да саклана. Ә кешенең шушы тәкъвалыгы заиф була икән, шулай бит инде. Ул изгелек кылуга да җиңел карый, җомгага да йөрмәскә мөмкин, уразалар да тотмый ул, риба да ала ул, зина да кылырга мөмкин ул, килешүне дә бозырга мөмкин һәм башка төрле гөнаһлар да кылырга мөмкин. Ә менә кешенең тәкъвалыгы үскән саен ул Аллаһка якыная, гөнаһлардан ерагая. Һәм менә ураза тотуның да инде төп максаты кешене тәкъвалыкка ирештерү. Һәм чынлап та менә Рамазан аенда адәм баласы омтыла күбрәк изге хәерле гамәл кылырга һәм гөнаһлардан тыелырга. Чөнки без менә алдагы дәресләрдә әйткән идек, җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла дидек. Ягъни җәннәт әһелләренең гамәле кыла һәм җәһәннәм әһелләренең гамәле кылудан туктый. Менә ураза да ул безне шушы тыелырга, уразаның бит инде аның ас-сиям хуа имсак, шулай бит, ураза ул тыелу. Аның турыдан-туры тәрҗемәсе ураза ул тыелу. Әйе, төп максаты ашау эчүдән, җенси мөнәсәбәткә керүдән тыелу булса да, әмма ул башка гөнаһлардан да тыелырга тиеш. Тыерга тиеш. Димәк, ураза ул тыелу. Нәрсәдән тыелу? Бар төрле гөнаһлардан. Димәк, Рамазан аенда кеше омтыла нишләргә? Бар гөнаһлардан да үзен тыерга. Ни өчен? Чөнки Аллаһы Тәгаләгә безнең ач торуыбызның хаҗәте юк. Аллаһы Тәгаләгә безнең ашамый, эчми торуыбыз кирәкми. Аллаһы Тәгалә бездән тәкъва булуыбызны тели, гөнаһлардан тыелуны. Бу сүзләргә дәлил булып тора Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва инде хадисе, ул хадис безнең Бухари җыентыгында килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйтте: "Мән ләм яда каулу зури", кемдә кемдә бозык сүз сөйләү, ялган булсынмы анда, башка төрле начар сүзләрне, ягъни тел белән кылына торган, ягъни сүзләр белән кылына торган гөнаһларны калдырмый икән ди. Ягъни бу хадис инде дәлил булып тора, сүз белән, тел белән бәйле гөнаһлар. Моңа гайбәт тә керә, моңа ялган да керә, моңа кеше рәнҗетү дә керә, моңа бухтан да керә. Монда кеше тикшерү дә. Бөтен тел белән нинди гөнаһ кылып була, шулай бит, бөтенесе шушында керә. Һәм вал амалу бихи, һәм шушы гөнаһлы гамәлләр кылудан туктамый икән дә, ягъни кулыбыз белән, күзебез белән, колак белән, аякларыбыз белән кыла торган гөнаһлар. Шулай бит инде анда чит хатыннарга карау, яки чит ирләргә карау, яки анда колак белән гайбәт тыңлау, ялган сүзләр, җиң буш сүзләр тыңлау. Күзебез белән тагын кирәкмәгән анда фәхиш видеолар, бозык видеолар карау, җыен күңел ачуларны анда карап утыру, яки анда урлау булсынмы, яки анда Алла сакласын, зина кылырга барумы, ришвәт бирүме һәм башка төрле менә тән әгъзалары белән кыла торган гөнаһлардан тыелмый икән, ди, сүз белән дә, ди, гамәлләр белән дә, ди, инде, ягъни тел белән кылына торган гамәл, вал амалу бихи, тән әгъзалары белән кылына торган гамәл. Каули вал фи'лия, сүз һәм гамәл. Шушы гамәлләрне калдырмый икән, ди, фәләйсә фәләйсә Аллаһи хаҗатун фи ан яд'a та'амуһу ва шарабуху, ди. Аллаһка аның хаҗәте юк, ди, аның ашавын һәм эчүен калдырудан, ди. Димәк, менә бу төп дәлил булып тора. Менә галимнәр дә шуны төп дәлил итеп ала. Әгәр дә инде кеше ашау эчүне генә калдыра икән, ашау эчүне генә калдыра икән, башка гөнаһлардан инде тыелмый икән, Аллаһы Тәгаләгә моның хаҗәте юк. Ягъни без ураза тотканда, димәк, бөтен гөнаһлардан да үзебезне тыерга, чикләргә тиешбез. Чөнки Аллаһы Тәгалә безнең ач торуыбызга хаҗәте юк. Әйе, ач торуның файдасы була сәламәтлеккә, анда шлаклардан чистарынырга мөмкинбез, теге организм ял итә. Сәламәтлек ягыннан без ниндидер файда алырга мөмкинбез. Әмма инде савапка килгәндә, менә Аллаһы Тәгалә каршында кыямәт көнендә инде уразабыз безнең нәрсәсе булырга мөмкин? Савапсыз, әҗерсез. Әйе, галочка бәлки куелыр да безгә. Ураза тотты дип. Әмма тулы камил рәвештә менә мин уразама савап бирәм диде бит Аллаһ Тәгалә. Үткән дәресләрдә алдык. Шулай бит, ураза минем өчен ди, ва ана әҗзи бихи ди. Мин ди үзем аңа савап бирәмен ди. Әмма Аллаһ Тәгалә савап бирә шундый уразага гына, инде нишлибез? Гөнаһлардан тыелып, изгелекләр кылып үткәргән ураза гына. Шуңа күрә менә монысы инде иң авыры. Иң авыры һәм иң читене. Гөнаһлардан тыелу. Ашау эчүдән тыелу әле бер нәрсәсе дә юк. Ә менә сүзебезне гайбәттән тыю, алдалаудан, кеше тикшерүдән, кеше рәнҗетүдән тыю, ансы күпкә авыррак. Һәм менә ашау эчүдән тыю дигәндә, әгәр дә без ашказанын гына ризыктан тыябыз икән, әмма гайбәт сөйләүдән туктамыйбыз икән, кеше тикшерүдән, без бит телебез белән үләксә ашаткан булабыз. Ничә Хуҗурат сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, кем кардәшенең дә гайбәтен сөйли икән, ул үләксә ашауга тиң ди. Димәк, әгәр дә без золымлык кылабыз, нәрсәгә? Башка тән әгъзаларына. Мискен ашказаны ач тора, ураза тота, әмма телебез инде ураза тотмый икән, гөнаһ сөйли икән инде, без инде нәрсә золымлык кылган булабыз. Һәм шуңа да саламны өйрәтте, әгәр дә без уразабызны инде саклыйсыбыз килә икән, уразабызны бозасыбыз килми икән, берәр кеше безнең белән талашырга килә икән, шулай бит сүз көрәштерергә, бәхәсләшергә, Киянда сугышырга, тарткалашырга килә икән, без уразабызны саклар өчен без әйтергә тиешбез, мин уразада гафу ит, мин теге бәхәскә кермим, талашып тормыйм, үземнең дөреслекне яклап тормыйм, мин уразада гафу ит мине дип инде уразабыз безне шушы гөнаһ кылудан инде сакларга тиеш, калкан булырга тиеш. Моңа дәлил булып тора Бухари җыентыгында килгән хәдис, фәин Адун ау каталаху, әгәр дә ди берәр кеше ди сине сүксә ди, шулай бит, сине орышса ди, яки ау каталаху, ягъни синең белән сугышасы килә икән ди инде, анда ни тик берәр ни кыласы килә икән ди инде, физик гамәл ди инде, бәхәскә керәсе, төртеп җибәрә син белән инде менә шундый астыртын кешеләр дә бар бит, шулай бит. Сине сугуны көтә. Син аңа суктың икән, беренче булып бара да заявление яза, синнән акча алмакчы була. Тормышта бит шундый мисаллар бар, шундый теге хәйләкәр, әшәке кешеләр бар. Сине шуңа китереп чыга да, беренче син сукканга, ул миңа сукты дип заявление яза. Шуңа күрә менә шундый кеше килә икән ди сине. Сине үзенә суктырасы килә, шулай бер әшәкелек кылдыртасы килә. Син әйт ди, фәльякул инни мриун, инни мриун саимун ди. Мин ди ураза тотучы кеше ди. Бәйләнмә миңа. Давай, сүз дә көрәштермим мин, талашмыйм да имә. Сугышмыйм да син белән, чөнки мин уразада тотам дип уразаны сакларга кушты. Менә монысы инде иң авыр. Шуңа күрә уразаның инде төп максаты, димәк, нәрсә ул? Тәкъвалыкка ирешү, үзебезне тыерга өйрәтү бар төрле гөнаһлардан да. Менә шул вакытта гына безнең уразабыз дөрес, камил булачак. Ашау эчүдән тору ул бик җиңел. Бер нәрсәсе юк ашау эчүдән тыелуның. Ансы җиңел безгә. Әлхәмдулилләһ. Чөнки әле ул бәрібір иртә белән сәхәрен ашыйсың, кич белән ашыйсың, шулай бит көндез генә тыеп була. Ә менә телләребезне тыерга, күзләребезне тыерга, колакларыбызны тыерга, куллар, аяклар белән гөнаһлы гамәлләрдән эшләүдән тыелга, менә монысы инде авыр. Шуңа күрә хакыйкый, дөрес уразалар тотырга язсын ие. Барча гөнаһлардан да тыеп. Менә монысы инде кызганычка каршы бик авыр. Шуңа күрә хакыйкый хикмәтен, хакыйкый уразаның максатын безгә үтәргә язсын. Аллаһ Тәгалә безгә һидаят тәүфигын бирсен. Менә шушындый хакыйкый барча гөнаһлардан тыя торган уразалар тотырга. Субханакаллаһ бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа ва астагфирука ва атубу илейк. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن